эминлик үшін бұрышылмасаң, бұл ақмақлық бар еді. Чөнки бүтін күшті өзінің эминлик үшін бұрышыла тұрғандар, өзінің, ғаиләсінің, башқа якыннарының. Нендер саклык чаралары күрәсез? Юктыр, нинди саклык чаралар? Саклык чаралары күрмейм деп әйтсәң, шулай ук дөрес булмас иде. Монда бит инде ул террорчылык кына түгел, бандитлар булырга мөмкин, башка төрле теге сукбай кешеләр булырга мөмкин. Әллә ни чаралар күргән юк дип, ул беренче чаралар теге ишекләр нык булсын айма. Бит инде менә вакыты теге бытовой дип әйтик инде, көнкүреш чаралары инде алар. Казанда менә Татарстанда гомумән террор шартлаулар булырга мөмкин юк. Мөмкин, шәп булмасын, ул Татарстанда гына түгел, бөтен җирдә булырга мөмкин. Чөнки аның бит террорның географиясы һәм милләте юк. Бандитлык кебек. Мөмкин, бик мөмкин. Властька килеп, яхшы тормыш вакыты итә, ниндидер хәзерге замандагы тыныч юл белән хәл ителә торган мәсьәләләрне әлбәттә җиңел генә, җайлы гына иттереп, үз кулларына ияләштермәкче була торганнардыр. Дәүләт системасы үзе үк террористларны тудыра дип әйтергә телисезме? Мин алай ук дип әйтмим, ләкин шуңа якын. Ягъни әллә каян Сүриядән мында, әллә каядыр чит илләрдән түгел, хәтта ки мондагы кеше дә үч алу максатында нәрсәдер оештырырга мөмкинме? Әлбәттә, тиз генә байып китәсе. Чөнки күп байлык хәзер вакытта дөрес байлык җыелмады күп кешеләр күңеленә дә һәм мөлкәте дә һәм байып китүләренең сәбәбе дә талап алынган байлыкка. Мин уйлыйм, әгәр дә террористлар барлыкка китермәү өчен бу каршылыкларны, бу вазгыятьне кимтерергә кирәк. Халык мәнфәгатьләренә тирәнрәк аңлап, тирәнрәк төшергә, милләт мәсьәләләрен тирәнрәк уйларга кирәк. Үз хезмәт халкына түләп барылса, бернинди террорист булмаячак безнең илдә. Һәм Казанда, Татарстанда шул вакытта инде террористларны аны яклаучы да булмаячак. Алар бит исламга күбрәк мөнәҗәгатьләр дингә ягынып, капланып, шыкланып итәләр. Алар бит хәйләкәр бу нәрсәдә. Без чуть-чуть кенә элегеп торабыз бу мәсьәләдә террорист булып китмәс өчен, дөресен генә әйткән вакытта. Чөнки безгә мөнәсәбәт дәүләт тарафыннан әллә түгел. Шартлату ни була калса, иминлегеңнән ничектер кайгыртасыңмы? Иминне ничек кайгырталар? Миңа иминлегем кайгырты өчен. Миңа пистолет тотырга ярамый. Миңа гранат нитергә ярамый. Миңа сүз әйтергә дә ярамый. Мин бит менә син сорау бирәсең, мин кысылып кына сөйлим. Дөресен әйткән. Беләсеңме, мин сүгенә дә белми торган кешеләр, әгәр дә бу сәясәткә карата мин нинди сүзләр әйтергә төсле ярамый, кирәкми. Чөнки моны кешеләр тыңлый. Без һаман басынкы. Басынкылык ул бит. Противоядие барлыкка килә. Ниндидер үч барлыкка килә иштән генә. Без болай яшәргә тиеш түгел дигән үч әйбәт. Әйбәт яшәргә, бу хаклана, без аны эшләгән инде аны әйбәт. Biz bir uylagan vakitte eşki dünyamız bizden bunu neseye bek üçlü. Min terörist değil. Üçlü.